1047 нче хәдис. Ган Әби Хурайрата, Абу Хурайра радияллаһу анху хәбәр итә, калә калә Расулуллаһ, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Ар-раҗулу галя дини халилих. Кеше үзенең дустының динендә. Кеше үзенең дустының динендә. Фәльянзур интабиху. Фәльянзур ахадакум ман юхалил. Шуңа күрә һәрберегез үзенең кем белән дус булуын карасын. Һәрберебез үзенең кем белән дус булуын карасын. Шейх әйтә, фи хазал хадис хикмәтун нубувати минәл хикмә. Хикәм. Бу хәдистә шулай ук пәйгамбәребезнең пәйгамбәрлек хикмәте. Ва васияту газыймату лил муслимина вал муслимат. Һәм инде безгә мөселманнарга пәйгамбәребезнең бөек васияте. Ли юсахибул ахияр минән нас. Шуңа күрә нәрсә? Нинди васият? Кешеләр дус булганда, үзеңә дуслар сайлаганда иң яхшы кешеләрне, иң диндар булган кешеләрне генә сайларга. Ва ябтагиду ган сухбатил әшрар. Шулай ук начар кешеләр белән дус булудан, начар кешеләр белән бергә булудан ерак булуны. Фа ин мин ман сахибал ахьяр иктасаба минху мин ал-аквали тайибати вал аф'алил джамилати аль-хасана ма юрда биха Аллаху табарака тааля. Һәм кем дә кем инде Яхшы кешеләр белән дус була икән, ул шул кешеләрдән үзенә нинди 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 сыйфатлар алачак? Яхшы сүзләр, яхшы гамәлләр һәм инде Аллаһ риза була торган гамәлләр үзенә алачак. Һәм шулай киресенчә, әгәр кеше үзенә начар дуслар сайлап ала икән, ул инде шушы һичшиксез, һичшиксез шушы кешедән үзенә шушы кешедә булган начар гамәлләрне, начар әдәпне, начар әхлакны, начар сүзләрне үзенә дәген үзенә дәген алачак. Шуңа күрә һәрбер кеше үзенең дустына карарга тиеш. Үзенең дустына, хатыннарының дустына, балаларының дустына, туганнарының дусларына карарга тиеш. Һәм инде дус дигәндә без иң беренче булып, ул дустың кем иң беренче дус? Кеше һәрбер кешенең. Аның хатыны белән ире. Аның белән хатыны белән ире. Шуңа күрә үзеңә хатын, ир сайлаганда иң беренче яхшыны, диндар булганны сайларга кирәк. Шулай ук э, дус булганда ул нәрсә? Без иң күп, иң якын дус, ул мәктәп. Шулай ук балаларын укырга биргәндә, мәктәпкә биргәндә, кара, нинди мәктәпкә, бигрәк тә мөселман, мөселман балаларын нинди мәктәпкә? Мөселман булган мәктәпләргә, э, мөселманнар укый торган мәктәпләргә бирергә кирәк. Шулай ук э, дуслардан ул да булса өйдә булган нәрсә? Телевизорлар. Өйдә булган телевизорлар, кеше шул телевизорны карап утыра икән, андагы сериалларны, андагы булган нәрсәләрне карап тора икән, димәк, ул кем? Ул аларның дуслары. Ул һичшиксез шунда булган, шушы караган сериалларның, караган кешеләрнең әхлагын, сүзләрен һичшиксез үзенә алачак. Һәм инде бүгенге көндә бәла булган, бәла булган дус ул кем? Ул да булса кәрәзле телефоннар. Ул да булса кәрәзле телефоннар, я инде интернет. Һәм инде кызганычка каршы, бөек кызганычка каршы, беренчедән кешеләр үзләре шунда көннәрен сарыф итәләр, вакытларын сарыф итәләр. Кирәкмәгән нәрсәләр карап, кирәкмәгән җирләргә кереп һәм инде бөек кызганычка каршы бу кәрәзле телефоннарны кемнәргә бирәләр? Үзләренең балаларына бирәләр. Бу кәрәзле телефоннарны үзләренең балаларына биреп, иң пычрак, иң начар гамәлле кешеләр белән калдыралар шушы балаларын. Һәм инде шуннан соң аптырыйлар, минем балама нәрсә булды дип. Нигә шундый балам үсте дип. Соң син аны калдырдың кемнәр белән? Иң начар, иң динсез, иң пычрак кешеләр белән. Һәм инде, әлбәттә, бу бала шушы телефонда көннәр буе утырып, шушы э, интернетта булган пычракны, фәсәтне, гөнаһны һичшиксез кая алачак? Үзенә дус иттереп алачак. Аллаһу әгъләм.